Хәерле көн, дуслар. Без бүгенге студияда үзебезнең татар тарихын, үзебезнең кайдан килеп чыкканыбызны һәм башка шундый күп мәсьәләләр буенча фикер алышуыбызны күренекле галим Нурмөхәммәд әфәнде Хөсәенов белән дәвам итәбез. Һәм инде менә кайберәүләр игътибар итсәк, бүген иртә белән нәрсә ашаганын да оныта. Инде менә тарихта хәтта кулъязмаларда калмаган аларны нинди булса сүзләр кешеләр аша һәм башка шундый ташларга уйлы ясалган һәм башка шундый мәгълүматларны бөтенесен эзенә төшеп, аңлап, зур архивларда казынып, һәм инде аны хәзерге вакытта, хәзерге заман теленә туры килмәгән мәгълүматны аны эшкәртеп, аңлап, һәм инде безне шундый хәзерге халыкка җиткерә торган шундый галимнәребез бар, татар галимнәре, шундый галимнәребез белән без горурланабыз. Һәм бүген без тапшыру гади генә түгел, нәкъ менә Нурмөхәммәд әфәнденең аның улы белән берлектә эшләп чыккан шундый тарихи зур китабы дип әйтегендә, "Что есть Московия" дигән китабының икенче басмасы, зурайтылган басмасы, өченче басмасы була, икенче түгел, өченче басмасы чыгу белән сезне таныштырырга телибез һәм инде без сүзебезне Нурмөхәммәд әфәндегә тапшырырга телибез. Нурмөхәммәд әфәнде, исәнмесез? Менә сезне тагын үзебезнең студияда күрергә без бик шатбыз. Инде бүгенге тапшыруга шундый зур китабыгыз, зур хезмәтегез белән килгәнсез. Һәм инде менә бу китапның, менә кайбер китап без инде әлеге тапшыруларыбызда әйтеп киттек, нинди эчтәлеге, аның буенча деталь шундый нечкәлекләр белән карап чыктык. Һәм менә ул китаптан аермалы буларак, бу китапта нинди әйберләр өстәлде, нинди мәгълүматны сез халыкка җиткезергә әзер әлеге китап белән? Хәерле кич, тамашачылар. Бу китап беренче, икенче басмасы чыккан иде. Башлыча шәрехләү вакыт булмау аркасында без анда күп җыелган материалны салып өлгермәдек. Biz анда гомумиләштереп, кайбер нәрсәне әле нык исбатлавын күрсәтмичә генә язган идек. Ул инде бер катлам кешеләр өчен, галимнәр өчен эшләнгән иде. Шуннан инде без җайлап утырдык. Җайлап түгел, инде бик ашыгып, чөнки тагы бер китап әзерләп ятабыз әле без. Роман герман телләрен, төрки нигезләрен, ул инде 750 бите җыелган шушындый форматта. Бу китапны инде без төбенә хәтле төшеп җитәргә булдык. Берникадәр аның төбе юк, шулай да. Без инде бусында максат итеп куйдык. Тегесендә беренче, икенче басмаларда шәрехләнгән әйберләрне күп очракта аз гына мигдарда булган фактик материалларны китереп, алар күп дип әйтеп кенә киткән идек. Хәзер шул күп булган әйберләрне без шушында җыйдык, керттек. Керттек, редакторладык һәм реконструкция ясадык. Беренчедән без топонимик кадыкларны кагып чыктык. Менә бу китапта мәсәлән 328-29 татар дигән топоним. Ягъни бу инде шәһәр исемнәре, авыл исемнәре, яисә шундый тау исемнәре, елга исемнәре, күл исемнәре. Менә шушылар, күпчелеге авыллар инде алар. Бу Евразиядә, Евразиядә. Ул башына Болгария, Румыния, Польша дан башлап, бу якка таба китә Япониягә хәтта. Япониядә 5 татар дигән топоним бар. Ул бер күл, бер елга, бер тау, бер утрау, тагы бер нәрсә икән хәтерләмим. Һәм Япониядә эшләнгән самурай кылычлары билгеле. Алар татар мишләрендә татар процессы белән ясала. Шул процесста гына, шул мишләрдә генә ясарга була зыңлап торган самурай кылычын. Бездә Тәкә батырның менә улым эшләгән беренче разделда элеккесендә үк чыккан, ул беренче китап вообще аның эше белән генә чыккан иде. Бездәге хәбәрлектән чыккан кылыч, менә монда аның рәсеме бар. Ул шундый бик каты нидән эшләнгән, металлдан эшләнгән. Ул гасырлар буе җир астында ятса да, уңарга тутак эләкмәгән. Бу шундый ничә генә ясала торган нидә, аның тыш ягы цементироваться итәнәк итеп. Шуның белән ул бик ныклы. Шуннан безнең икенче эш, беренчесе менә шушы кадыклар кагып чыктык дидем бит инде. Без элекке килгәндә
Беренче китапта безнең 42 Мәскәү топонимы бар иде. Хәзер без аны 63-не таптык. Алар бөтенесе дә менә бу картада кып-кызыл булып торганнары, менә булар, карагыз әле. Булар бөтенесе дә Мәскәүләр. Аларның һәрберсенә Мәскәү дигән шунда исеме нигезе ята, әйе? Әйе, Мәскәү дигән булар Московка, Мәскәү, Мескено, ну, Латвия якларында Мескено, Польшада Мешков, менә шунда хәтле бара. Шушыларның кырыеннан тизелеп бара, менә бу санада өлгертелмәдек, без только татар дигән томонимнар. Алар шушы Мәскәүләр кырыеннан бара. Мәскәүләрнең җәйләүләре бар. Мәскәүләрдән ну армия йөргән инде. Кышын кышлакларга, җәен җәйләүләргә Северный Увалы дигән уваллар бар. Таш тизмәләре. Шунда хәтле барып җитеп, шунда тренировка үткәргәннәр. Менә без монда реконструкциясын ясадык. Шушы армияның соединениялары менәр ничек итеп йөргәннәр шушы Мәскәүләр аша. Алар Мәскәүләр берсе өстенә берсе туры килми. Алар только җипкә тизелгән шикелле. Шуннан без реконструкциясын ясадык. Менә ул бу тагыдан ныграк реконструкция. Монда инде без күрсәттек, менә кая хәтле барып җитә. Җиткәннәр армияның соңгы менә Сибир ягына Котып диңгезенә барып җитмичә, кайсы җиргә хәтле туктаганнар соңгы җәйләүләрен таптык. Һәм көньякта кышлакларын таптык. Монда Ак Орданың йөрүе бусы Европа өлешендә. Шулай ук таптык оконечныйларын, менә бу яшел нокталар шуны аңлата. Һәм уртаклыларда ханның гвардиясы. Аларның мәскәүлекләре икенче төрле. Алар уже бер җепкә тизелмәгән, ну бер тәртип белән тизелгәннәр. Алар монда инде бер караганда халыкка кысык тоела, мәсәлән, төньяк җирләрдә инде кишлак сүзләр әдәни ишрамый, ул күбрәк төньякта бөтенләй юк кышлаклар. Бөтенләй юк. Көньякта анда бит кыш бөтенләй юк. Инде менә ул менә кышлау вакытта алар килгән. Менә үзбәкләрдән сорыйм, төрекмәннәрдән сорыйм, нишләп әйтәм, сезнең авылларыгыз кышлак дип әйтә. Алар әйтәләр бөтенесе дә түгел, кайсылары көньякта гына. Ни өчен көньякта? Чөнки армия иң көньякка барып җитә, иң җылы җирдә кышлый һәм кышлый. Шуның өчен кышлак. И кире кайта. Беләсезме, Украиналарның бик күп фамилиялары Кишлак, Киштак, Киштаков, Кишлаков, Кишлашенко. Бу официально без моны өйдән алдык. Интернет ресурслардан алдык. Һәр вакыт Мәскәүләрдә хан булган. Ул бер урыннан икенче урынга шушы армияны карап йөргән. Армия бит инде ул төп дәүләт итүче төп әйбер. Шуңа күрә хан һәр вакыт шушы юлда булган. Тегендә ханский ставка таптылар, монда ханский ставка таптылар дип телевизордан әле килеп чыкканлый бит, әйбит. Менә алар бөтенесе шушы Мәскәүләр кырыенда. Мәскәүләр, менә 63 Мәскәү бүген безгә мәгълүм. Шул Мәскәүләрнең кырыенда гына татарлар 20-30 километр максимум 15-20-30 километр татар дигән авыллар киткән. Топоним. Ике ягында да, җәйләүләрдә дә, Мәскәүләр янында да. Шуңа күрә топоним, татар топонимнары 64 кенә түгел, 320 без тапканы, 330-га якын инде ул. 330-га якын. Шуннан Тукмак дигән әйберләрне таптык. Ермак, разбойник, казак Ермак бар бит. Аның кушаматы беләсезме инде? Токмак. Ни өчен Токмак? Чөнки ул шушы Токмакта армияның үзара тукмаша торган урыны, ну, армия нәрсә ул? Көне-төне кылыч белән ул вакытта бергәләшү, сөңге белән төрткәләшү, әйбит. Үзара сугышу, ратный труд шуның белән. Шуңардан гыйбарәт, әйбит. Менә ашаган җирдә бит инде сугышып булмый. Атлар арасында сугышып булмый. Шуңа күрә аерым урыннар булган. Менә Агил дигән әле урыс армиясында ул сүз әле булган 18-нче гасырда хәтта. Вот шушы Агиллар ул армияның алдыннан баручы, менә 1000-лек бара үз полосасы, үз Мәскәүенә, икенче 1000-лек. Шуның обязательно юлында шушы Мәскәүлекнең кырыенда гына бер 15-20 километр, менә безнең авылдан 20 километр яракта Тукмак дигән авыл бар. Безнең авылның бер як кырыенда Йолан бар киң генә. Шул Тукмак тугае дип атала. Бәләбейнең кырыенда шулай ук бар безнең шәһәрнең Казанлы дигән авыл, шунда шулай ук Тукмак шишмә бар. Бер зур Йолан буйлап агып төшә. Бу армияның үзара чыгып тукмаша торган урынына.
Менә Ермак тоже шул тукмактан булган. Видимо, шул армейский полигон дип әйтик микән аның? Полигон дигәндә бит. Осталыкка өйрәнә торган, сугышып осталыкка өйрәнә торган җир, менә шушы тукмак булган. Ермак күрәсең шушы нидә бер җитәкче булган инде. Шушы полигонны оештыручы, аны әзерләүче, анда эш алып баручы кеше булган качандыр. Армия таркалгач, качакка әйләнгән. Без таптык качак, казак дигән сүз качактан чыкканлыгын. Сибир татарлары качак дигән сүзне касак диләр. Башкортлар касак диләр, качак димиләр. Кыргызларда кашакка әйләнгән. Казакларда кашакка әйләнгән. Без таптык, казаклар бит инде үзләрен качандыр урыс түгел дип таныганнар бит. Бу чынлап та шулай. Күптән түгел бизнес онлайндагы генерал-полковник Колесников тоже казак по происхождению, отставкада генерал не берде, интервью берде. Ул әйтте, безгә дә җыярга кирәк төркиләргә яңадан ди. Үзе казак. Казак. Бит. Ул әйтә, безгә дә төркиләргә яңадан кирәк. Ул үзен төрки дип команда кабул итә. Һәм ул урысларга да шундый ук ишара ясый, что алар шулай ук булганнар төркиләр дип. Без таптык нене словарь ул үткән гасырда чыккан, үткән гасырның башында чыккан казакларның словаре сүзлеге. Шунда аларның самоназваниесе, үз исемнәре язылган касак дип. Север татарлары кашакны касак ди. Шуннан тора бара бит гомер буе кашак исемен йөртү бит инде. Уят. Шуннан тегене казакка әйләндергәннәр. Шул ки казак исеме хәзер ул аңлашылмый. Имештә нидән изүдән кашып куркып киткәннәр, куядыр ташлап киткәннәр, гаиләләр, разбойниклар. Ул никакой не разбойник. Чөнки күп кенә терминнар бар, мәсәлән, казак, казаки янда, мәсәлән, кашак дигән сүзләр нигезләр инде бер икән аңларга була, аны актарынсаң. Нормалда менә китапка без әкренләп нишәбез, аерым бүлекләре, аны һәрберсе буенча аерым үтәрбез. Менә бу моментта мине һәм безнең кулланучыларыбызны кызыксындыра. Менә сез әйтәсез, буларын таптык дисез, бу шәһәрне таптык, монда тагын нинди әйбер таптык дип. Менә бу эшләр менә ничек алып барыла? Менә сез инде менә улыгыз белән дә таныштырып китсәгез иде, менә мондый эш, тарихи эш ничек алып бара? Ул өйдә утырып, кагазда уйлап чыгарып кына түгел бит, ул архивларда йөрергә кирәк, каядыр барырга кирәк. Ул ничек эшләнә, менә шул моментларын сез безнең тамашачыларга аңлатып китсәгез иде. Эш башланды гадидән, безнең күптәннән туплаган, әкренләп туплаган бер эшебез ятадыр. Безнең авылның кырыенда бер курган бар, тау башында. Тау башына күмгәннәр инде без беләбез, фәкать аксөякләрне, югары катлам кешеләрен генә, чөнки ишәпләнгән тау башында яшәгән Тәңренең беренче фәрештәсе, урындагы фәрештәсе Ерсуп. Ул соңыннан Арыска әйләнгән. Менә урысларның исеме ул Арыстан киткән сүз. Арыс, урус, ароз төрле диалектта төрлечә әйтелгән. Шушы нене китапны чыгарырга Сабантуе безнең авылның ни булды? Юбилее без гимназиядан Сабантуйга кайттык бит инде, татар гимназиясеннән Бәләбәйнең. Оештырып үзебезнең шәһәрдән кайтадыр. Шуннан бер елны әйтәм, улым, давай кем әйтәм, шушы материалларны, җыйнаган материалларны давай әйтәм, рәткә сал, минем вакыт юк. Шуннан соң, ул бит инде компьютерда әйбәт шарит, шатыр, буларны нигә рәткә китереп, менә беренче раздел аның полностью аның исеме. Һәр конечно минем әйберләр дә кушылды бераз. Беренче разделны ул ясады. Шунда менә Мәскәүләр беренче тапкыр без Мәскәүләрне шулай тиздек. Ул вакытта 42, башта безнең 23 беренче китапта. Аннан 42 миндә, ана 3-нчесендә уже менә 63. Мәскәүләр. Шуннан Мәскәүләрне бәдәш эзләп киттек. Шалт китереп чыга бер Мәскәүне, икенче Мәскәү, өченче Мәскәү. Үзебезнең кырыйда гына Башкортстанда гына 8 Мәскәү бар. Неспроста, бөтенесе дә бер параллельдә. Мәскәүне караганы, тегендәге Мәскәүдә бер параллельдә. Шуннан хәзер Марселага Ахмедҗанов. Марселага Ахмедҗанов бит инде безнең аксакал. Ул как раз чыгарган иде, Карабәк шәҗәрәсен. Бик көчле тукым булган инде, ул бик зур шәҗәрә. Әллә ничә биттән тора торган бер юка гына китап. Шуны сүтеп язган инде. Беренче вариантын тауып, шуның дөресен язып чыкты.
как раз біздің қолға келіп кірді бұл. Һәм анда язылған Сақмарның аузында, тамағында, зор елғаға түшкен жерінде шушы Қарабәк кішілері, нәсілінен кеткен кішілер язып қалдырғандар, тұрғылық Мәскеу аша өттік, тұрғылықтан өттік, тұрғылық аша өттік. Yazgı тұрғылық уақыты едіп. Бұл фикір сразу. Çünkü біздің яқта балық Мәскеулеу деген, біз анымында да кірттік. Біздің яқташ, біздің Мәнөз елғасы бойында ауылларда балық Мәскеулеу деген тақбир бар. Балық Мәскеулеу нәрсе, фонар білән яңғырдан соң тұнық суда балық яқта ізлей. Фонар білән кешке яқтан түшесің де, сол білән, яки кәмә білән елға ортасына тегені қоясың. И сәнәкләр білән күтіп тұрабыз, бәләкей сәнәкләр білән енді. Самодельный. Өлі балықлар жиылалар, үй көрмелер. Біз ипләп кіні чалт, бұл балық Мәскеулеу деп атала. Қазір екі айбір біздің башқа келіп қошылды бейт. Бірсе, ол яңа ғилім нәрсе, екі ескі білімнің тұташқан жерінде яңа білім барлыққа келі. Үшінші білім. Біздің мұнда ассоциация замкын ола. Жиылу деген сөз. Әтігінде тұрғылық уақытта. Әмин уже Робрук, Палакарпинилар язып қалдырғандар бетінде бұл ханнар, бір хан түгіл, ханнар деген бүтін Скифияна Дунайдан башлап, до самого востока, до восхода солнца, құяшың шығышына қатты дей, бүтін Скифияна де бүлгенлер дей, паласаларға, әмді қышын алар жылы яқтағы теңдіклерге, шираталарға түшелер дей, жейкілік мініп кетелер түн яқтағы шираталарға, кеңдіклерге мініп кетелер дей. Тағы келіп метті бетінде, біз аны шамалаған еңді, бұл армия тұрында сөз бара. Мен уже гимназияда әлі бұларны білмейше де, балаларға, мұнда оның ұлыма неттім, енді мәйтем, мұна шынан бір кешекні ал, менің ілік әдірләгеніне. Ол мұнда аны тақтайындан, ол мұнда жиылған, екеуізді жиған материаллар кірді енді біріншісіне. Шундан соң біз армияның шуша ергенінде ханнар, Тимірләңнің уложение Тимура деген Англияда сақланып қалған не бар, нүқша қызметі. Ол бетінде шоқтығына жерлеріне, біздің жейлеулер, қышлақларыны басып алған бетінде бір яқта. Һәм ол шунда сөйлей шушы армияның түзелішін, өзінің армиясын. Мұндағы бітіргенлер, бізде бір нәрсені қалдырмағанлар, бір ненде ізде. Әтігенің англишанлар қолына әлеккенде, Англияда шуны тәржіме етіп бастырып шығарғанлар. Һәм шуланда армияның нешік түзелгенлігін сөйлейді. Біз шуннан алдық көп әйбірні, армияның түзелішін. Арда это и территория, и боевая единица, которая кормится на этой территории. Арда. Армия. Бізге Арданың нәрсе екен оңлашылды. Теге Юлианнар, Палакарпинилар язып қалдырмағандар, бұл армия турында, Ахан деп. Бұл теге Тимірләң яза. Бір орында хан дей, сызғаша генерал дей. Уже генерал сөзі Европада болған. Хан генерал. Бәй, хан генерал сөзін бірге құшқаны, хан Арда дегенді құшқаны, хан Ардалы, ханлар болған Ардалы, һәм Бұлғарлы болған. Бұл Шингизитлар бүтін іште хан деп аталған. Һәм алар бүйік ханға тақдим етілер алдынан, алар шушы армия жолын өтірге тиіс болған әр бірісі. Яки гражданский, Бұлғар енді ол гражданский орындар. Ямда біздің Бұлғар білі татарларының бір-бірісіне қаршы тұруын да бітіреріз шушының білән. Гражданский вилиятлер, производство білән шүғыленуші вилиятлер, өлкөлер, алар Бұлғар Балуқ деген, шәһәр деген сөзден алынған. Мишер урман нетушілер, не үшін мишер урманлар турында біз айтырыз, урманның әһәмияты зор болған. Біз шушы бик көп түрлі білімлеріні кетіріп бір-бірсіне тірегеш, яңа білім барлыққа келді. Biz anladık что мына ханнар алар генерал ролінде бірер мың сал армия белән менә шушылай төньякка йөргәннәр. Бу инде үзенә күрә инде пазллар җыган шикелле, монда берәмлек монда бөтәсе җыелады, кайсылар моментта инде килеп тоташлар да, аның бер зур әйбер икәнен аңлый башлыйсың. Менә бик күп гыйлемнәр җыелгачтан безнең монда бер система барлыкка килде. Һәм ул система шул хәтле түгәрәк, шул хәтле уйланылган. Менә бу кулъязмаларны, аларны сез карадык, шунда шулай язган дисез, аларны сез архивлардан аласызмы, ничек
Шикилләрдә менә күбесе- булган ничек килеп беләгән. Менә хәзер безнең эшебез нык җиңеләйде. Без хәзер архивларга бик кірмейбез. Чөнки бөтен архивларны Европа уже кертеп бетерде нигә? Электронкага. Һәм бер 5 ел элек, 10 ел элек таба алмаган әйберләрне без хәзер бик җиңел генә табабыз интернет аша. Только изди белергә кирәк. Чөнки анда да яшерелгән. Менә Мәскәүләрне без сразу тапкан булдык. Без 23 таптык та шуның белән туктадык башта. Бер адымда калган булганбыз. Безгә Мәскәү дигән карта анарчы біз көрмәгән идек. Шуннан эзләп киттек, Мәскәү картасы булырга тиеш бит. Бу Мәскәүләр ни өчен шул хәтле күп? Кайда булса да отражение булырга тиеш. Раз килеп чыкты. Менә моның тышында куелган Imperium Moscoviticus Tartaria Magna. Московская империя, Великая Татария. Бу Кытайны да, Индияны да, менә Европаның Польша, Румыния, Болгария, булар бөтенесе дә керәләр. Кольский полуостров, менә бөтенесе Московия. Шуннан эзләп килеп киттек тагын. Бу килеп чыкты, тагын карталар, берничә карта шушындый. Безнең беренче басмасында юк иде булса кирәк. Икенче басмасында без аны 3 карта бирдек шушындыйна. Хәзер без аларны бихисап таптык. Мин уйлыйм, Владимир Владимирович минем нәрсә эшләгәнне кем ашадыр белә. Biz Tartariyаны маш ашып бирдек. Хәзер мин аның янына барып сөйләп күрсәтергә булдырам. Владимир Владимирович, бу ни өчен Тартария дип аталган, ни өчен Московия? Ашыктырам, менә шушыларның сыйфатлы итеп эшләгәч тә аңарга барам бу китапны. Менә монда зәңгәрне белән, эз белән күрсәтелгән. Менә карагыз әле, менә зәңгәр түгәрәкләр күрәсезме? Зәңгәр сызыклар. Менә булар Московияның арасында булган менә түгәрәкләр күрәсезме? Кубалар. Булар бөтенесе дә каменный брод дип атала. Я таш кишү. Кайсы җирдә ул таш кишү булып калган. Күп җирдә урысчага әйләндергәннәр каменный брод. Алар бер сызык буйлап баралар. Мәскәүләр шикелле. И главное, Мәскәүләр сызыгы буенча баралар. Нәрсә дигән сүз? Карагыз әле, монда нинди елгалар, Ангара, Иртыш, әйбит, барсы ашада үтәргә кирәк. Енишей, Волганы кичергә кирәк, Донна, Мәскәү елгасын үзен кичергә кирәк. Армия монылай итеп йөри алмый бит. Хан йөри алмый, урап, әйбит. Ул кайчан инспектор бит дип чыга бу җирләрдә. Шуның өчен таш ниләр ясаганнар, таш кишүләр ясаганнар. Ничек ясалган? Бик гади. Минем әти бик булдыклы кеше иде. Ул репрессиягә эләгеп 17 ел утырып, лагерьләрдә утырып кайткан кеше. Һәм мин бәләкәй чакта, мин әткәнең артыннан калмыйдыр инде. Ник бәләкәй чак иде. Бер елны ташу шул хәтле ни булды. Затяжной ямсыз булды. Башта боз китте, аннан соң су кәмеде. Шуның яңадан бер волна булып, әллә ул кайдадыр ул вакытта буалар заманы, бер буа соң киттеме? Тагы бозлар ташып. Бик түгел, астан гына тагы бер ташу булып алды бозлы. Бу мондый мин бер дә күргәнем булмады. Шуннан соң шул безнең авылның ышында киен кишу, шул кишүнең иш ягында пороглар, ире ташлар. Шул ире ташларны бозлар тәгәрәтеп монда китергәннәр. Һәр ул ташлар ничек судан яз килеп, ике якта ферма ашатырга кирәк. Бүтән чыгып йөрү юк. Атлар чыга алмый. Авылда бердән-бер полуторка машинасы бар иде. Менә әткәйне чакырып алды да бригадирны. Нур абзый, син бит булган кеше, менә нәрсә эшлибез? Хәр атлар чыга алмый. Тәгәрмәч барада төртелә, атларның аяклары авыртып бетте. Бер нәрсә уйлап тора. Әткәй, моны эшләп була ди. Менә полуторка сорады, берничә арба ат белән кешеләр сорады, ирләрне инде бирделәр, күпме сораса. Шуннан соң менделәр каменоломняга, ташала торган җиргә, карьерга. Алып төштеләр, шушында ерлектәге примерно ташлар сойлап ап төштеләр. Шуннан соң галькага ебәрде, теге вак тайшка, икенче теге табырда бит инде сола, галька. Шуларга җибәрде әткәй, мин инде аптырайм, ничек эшлиләр булар дип. Башта ике яктан кирип күпмегә хәтле керәләр, теге итекнең биеклегенә хәтле ташларны алдылар инде. Экономия булсын, күпме ташырга була дип. Шушы эре ташларны салдылар башта. Шуннан соң икенчегә менеп шибионка алдылар, шибионка салдылар өстенә, ике якка кадак кактылар да, теге киңитмәс өчен инде. Өстенә теге ат белән килгән гальканы сиптеләр. Менә күз алдында ремонтладылар. Су артмады. Чөнки таш арасыннан астан ага. Аста эре ташлар Аста эре калды, ташлар. аның эченнән су алып китеп бара. Вот. И мин моны яшь чакта, кайчандыр университетта укыган вакытта ниндидер бер чыганакта укыдым. Интернетта хәзер тапмадым мин аны.
шушылай тіреп тош кишу ясаган дегенни койдадыр бик яш университетте оқығанда электирген мен айтам бу шушы бит иш бу. Мына бу китапка мен әткенең шушы тәҗрибәсендә яздым. Har шушы каменный бродларны эзләп табып чыктык. Мәскәүләр турысыннан мош бара менә. Мәскәүләр арасында шушы елгаларның турысында нәкъ елга буенда таш кишу. Бүтән җирдә юк, астарак та юк, истәрәк тә юк. Только шушы хан йөри торган Мәскәүләр арасында гына хан инде Мәскәүдән Мәскәүгә йөреп армияның әзерлеген, һәр бер меңлекнең әзерлеген күргән, аларның үзара сугышканын, тукмакка чыгып сугышканнарын караган. Һәм дә инде аңарга юл ачык булган. Таштан юл булган. Шуны ук әткәй сөйләгән иде, тимер юлга насыйп ясаганнар. Магадан якларында иде теге. Анда да шундый урыннар бар иде, үзән. Үзән ди, аның ошады ниндидер бер борынгы насыйп булган ди. Шуның да иш ягыннан яңгыр яугачтын ди, иш ягында су җыелып тора бераз ди. Шуннан ди, как шаркып ди, аш яктан ага ди. Бу сөйләгәне дә минем башка замкын улы килеп чыкты. Ул бит ассоциация монда сакланган үзенә юл табып чыга. Без инде сикереп киттек инде булар университетка килеп бер нигә өйләнгәч. Хар теге сызыкны сыза башлаган иде. Менә иң ерак точкада Енисей ярында күрәсез бер сызык килә. Монда Мәскәүләрдә кучны более-менее бер рәт булып китә. Шуннан менә Мәскәүләр 2 рәткә әйләнәләр, даже 3 рәткә әйләнәләр. Ни өчен? Чөнки армия бу якка җыелырга сбор булса, анда бит ямнарны без ничә йөз таптык. Бер 300 400 булмаса, бер 300 бүгенгә хәтта сакланган ямский станциялар бар. Ямнар нәрсә дигәнне Ямщик дигән сүзне ишеткәнегезме? Ул элекке почтарь. Почтальон. Урыска ул бездән кергән ям. Шул тракт, основной тракт шушыннан ук булган. Ул салынган юл булган. Менә әткәй сөйләгән бер ягында өстенә насыйп тимер юлның насыйпын шуның үстеннән үткәрттерәләр иде. Моны сенде хатта шушлар юлы булып чыга. Бу хатта шушлар һәм армияның шәп итеп, ул бит бер җибетсә, атларда батырлык була, шуңа күрә шушындай юл армияга сбор булса, алар шушы юл буйлап сыптырганнар. Но күпме сыйышасың? Менә монда килә, центрга килә, 2-гә, 3-гә таш кишүләр ярыла. Мәскәүләрдә шулай ук ярыла, иш потокка. Иш катламга менә. Чтобы бер-берсенә мешать итмәсеннәр өчен. Андан алар бит аннан ничә 100 километрга сузылалар. 150-шәр булган менә бер арда, менә бу күк арда җире, монда 150 мең булсын ди, ак ардада пускай булсын ди, 80 мең, 90 мең, аларның җирләре белән кирәк. Урта кул арда пускай булсын бер 50 мең бит. Менә 300 мең войска, ул ничек бер бәләкәй генә нигә сыя, таргына нигә. Шуның өчен 3 поток итеп эшләгәннәр. Бу якка килгән сайын. Менә Мәскәү ни өчен күтәрелеп киткән? Әлеге Мәскәү, урыс Мәскәү. Ул Москва. Аңлашылды. Ни өчен күтәрелеп киткән? Чөнки бу менә ханның урта кул ардасы үзенең янында тута торган иң көчле, бүтән армиялардан сайлап алынган иң көчле, иң тәҗрибәле, иң гайрәтле ниләр сайлап алынып хан ардасына, урта кул ардага берилгән. Ул инде гвардия булган. Һәм алар ярак китмәгәннәр. Кара диңгез, Кавказ алдында, Тулага хәтле барып җитеп, Пенза җирләренә хәтле барып, бер трапеция буйлап йөргәннәр. Менә сез сөйләгән әйберләр ул шырның ничәнче гасырларга туры килә торган әйберләр менә бу. Гасырларда карасак, без әле үзебезгә максат итеп куймадык, вакыт ниндидер конкретный даталарга, конечно, урын-урыны белән даталар эләгә, но без әле анда атсих, дасих, шул вакыттан бу вакытка хәтле дип әйтәлмибез. Но без беләбез, монда без чагыштырмача урыс һәм урыс тарихын шелпәрәмә китердек, без асты-өсте куйдык та, урысның соңгы тарихыннан күчереп язганнар озан айтып. Аларның борынгы тарихы теге Святослав заманнары, алар Владимирлар заманнары ул юк, ул просто уйдырма. Шуңа күрә без тарихны хәзер яңадан, аннан соң менә бу Московия карталарын әйттем. Московияны әйтеп китик. Московия картасын без башта таптык, берничәне. Менә башта берне генә тапкан идек, аннан соң киттек, тагы таптык.
Шуннан ки таба башладык, икешәр Московия булганна. Бу менә тагы бер зур ачыш булды. Шул ук менә монда без аны китерәбез, бер 5-6 карта китерәбез. Бит 5-6 карта китерәбез. Алар менә ярылып ята, күрәсезме? Менә Московия, монда европейская дип язылганмы? Московия азиатская, да? Менә монда Московия европейскаяме, монда Московия азиатскаяме. Или Тартария московская дип менә күзем менә күрәсезме? Менә алар менә бүленгән. Карагыз әле менә һәр берсендә икешәр Московия. Бу уже христианлашкан урыс Московиясы. Һәм әле һаманда Тартария Московиясы или азиатская Московия дип карталарга төшергәннәр Европа ниләре. Бу инде тарихи карталар, буларның авторлары мәсәлән Бар. Һәр берсенә Жан Жанье, Бьош. Һәр берсенең исеме бар. Менә без монда күрсәтәбез. Рус дигән сүз менә әйттем инде Румыниядән, Чехиядан башлап бу якка таба 300 без тапканы гына әле ул. 330га якын татар дигән топоним. Ә бит татар дигән топонимны күпме кыйратканнар, битергәннәр. Без беразын гына восстановить итәлдек әле. Ну без аны әле күбрәк табачакбыз, Алла бирсә, вакыт кына җитми. Без шуңарда туктадык инде, үстән җыелганнарны. Ә бит рус дигән бер генә топонимда юк Россия территориясында. Рус дигән бер топонимда юк. Беләсезме кайда бар? Польшада ишәү бар, һәм берәү Чехиядә бар. Рус дигән. Һәм монда без карталар таптык. Анда Польшаның бер өлешендә Русия дип язылган. Нишләп ул Польшада ул Русия? Ике картаны шунда таптык. Без монда берсен китерәбез аны. Бик удачный китерәбез инде. Шул җирдә Русны шунда ясаганнар. Рус халкының нигезен, телен, динен шунда апкатывать иткәннәр, ясаганнар. Вот Шивен дигән халык ясаган милләтләр. Шунда урыс милләтен шунда ясаганнар. Һәм аны монда әкренләп керткәннәр. Карталарда ул тоже күренә. Ул Мәскәүдән өстәрәк җирдә ясалган, анда ике Романия бар. Романия. Кемнеке ул? Рим патшасы. Бездә генә Рим диләр, адаштырыр өчен. Фактически бөтен Европаларны Рома ди. Беләсез әйе? Роман сүзе шуңардан. Романовларның нәя билгесез, генеалогиясе билгесез. Әниләренең кем икәнен бүген галимнәр белмиләр. Романовлар патшалыкка килгәннәр бит, Михаил Смутадан соң. Михаил Романов килә. Бер билгесез Бояр дигән исемен шушы Смута вакытында алган гына кеше китереп сөйләп куялар. Когда Пожарский, Минин була. Бит Путин уже аларны чадап кырмактап әйтте. Татар кешесе коткарган, бүтән мөлкәтен биреп, акчага ополчение җыеп китереп Пожарский, монда ул турда Путинның сүзләрен китерәм мин. Пожарскийга китереп тоттырган, әйдә Мәскәүне коткарабыз, Мәскәүне, чөнки ул вакытта әле Мәскәү татар булган. Христиан диненә күчкән, но әле Менә Киевская Русь дип теге аның башлангычы менә бу әйберләр ничек каян килеп чыкканда аны ничек аңлатып була. Менә бүтән Совет чоры һәм перестройка заманында без Рыбаков китабыннан укыдык. Бүтән тарих китапларын. Мин монда китерәм аның биографының һәм башкаларының бу кеше турында. Бу выскочка, гыйлемсез, шыр шовинист. Гәрчә аның шулай ук родословныйсы билгесез. Сез хәтерлисезме, телевидениедә бер 6-7 ел элек бик узак барды фильм, берничә фильмле Сага о евреях. Аның авторы беләсезме кеме? Рыбаков. Ул бит инде Рыбаковтан инде шулай нәрсәгәләр таянып язырга тиеш иде. Анда беләсезме, аның хезмәттәшләре яза, что ул 1000 еллыкка Россиянең тарихын озынайтты ди. Бер нәрсәгә таянмыйча. Кемнәре мәсәлән хезмәт. Калганы списалось на что? На шовинизм. Күтәреп алалар, востребованы. Ну, Сталин вакытында син каршы әйтеп кара әле, Сталинның яраткан тарихчысы дөрес түгел дип. Икенче көнне синең башыңны кисәләр. Менә Михаил Худяковны беләсез бит, очерки истории Казанского ханствоны язып чыга, 16-нчы гасырның запретный ниләренә кирип, шушы революциядан файдаланып, кирип Казанда бастыра очерки истории Казанского ханства. Шушы китапны бастырып, инде уже отправкага әзерләнгән типографияның идәненә пачкалап өелгәчтен, бу китапны кинәт кенә килеп арестовать итәләр.
Михаил Худяковны үзен қолға алалар. 3 күннен соң алып чыгып аталар тиз генә. Шушы запретный вакытка кирип, запретный китапны язып чыккан өчен. Революция вакыты, вроде бы. Но тем не менее смотрящийлар не дремали. Декламаганнар. Һәм Михаил Худяков шушының өчен башын сала. Ул безнең халыкның менә ни куя торган, һәйкәл куя торган кешеләрнең берсе. Без аңа һәйкәл куярга тиешбез. Ул башын сала безнең тарихны, чын тарихны чыгарыр өчен. Без әле бернәрсә дә белмәсек, күпәйберне. Әле хәзер дә ул ниләр ябык. Менә карагыз әле ничек итеп Монголияны кисеп алалар Кытайдан. Менә карагыз әле. Шушындый конфигурация. А монда монгол дигән халык юк. Алар 80% алар бүген дә үзләрен исәпләр халкы дип. Хотя монгол дигән исемне алар күтәрәселәре дә килә. Но алар халкы. Evet. Мен университетта укыганда, безнең белән монголлар да укыды. Казан дәүләт университетында укыганда. Ике малай бар инде. Мин аларга монголлар дип ышкындырсам, алар ачуланалар и сорады. Сез тагыларга ярып, сез дә безне монгол дип әйтәсез. Без халкы диләр. Анда Айрат, Найман һәм башка дигән халыклар яши. Хатон дигән төрекләр яши анда шактый гына. То есть анда монгол дигән халык юк. Бу инде бәки теге вакытта битенә татарстан-монгольский иге дип теге шундай алар карты шуңа да бәки Бәлки шуңа да. Хәзер бөтенесенә дә Чингисхан кирәк. Урысларда кайберләре әйтеп баралар, Чингисхан безнеке булган. Шунлап та Польша җирендә священный урын бар, Чингистан дип атала. Польшада. Польшада. Аннан соңында тагын берничә шушы урында бар, ни? Менә Янгус. Ишкәнәдәме? Шуны шәп кенә әйтеп әйтәләр, Янгус, Чингис сүзе якын. А Кингис дигән токым Кингис дигән Кенигсберг. Шушы ареалда без, конечно, буны әле шәрхлибез генә. Без монда әле бер нәрсәне дә расламыйбыз. Но бу барыбер Чингисхан булган җир бу. Ул җирдә дә Чингисхан булган. Һәм ниндидер анда аның белән бәйле ул урынны изге дип атарлык ниндидер из калдырган. Кызганычка каршы без аны тапмадык. Нәрсә, ни өчен ул җирне изге дип әйткәннәрен, ул җиргә бармыйча ниндидер халык аша сөйләшмичә булмыйдыр. Мондай ресурслар белән генә табып булмады. Мондай юллар белән генә. Ну, интернет аша анда барырга акча кирәк бит. Хәзер галимнәр иң ни кешеләр, фәкыйрь кешеләр. Гаязиз Хакыйга сорау бергәннәр. Сез шундый милләт, көчле милләт, шөһрәтле милләт, сез нишләп шушы хәлгә калдыгыз дигәч, ул әйткән, безнең төп мөшкиллекнең төп сәбәбе мискинлекнең безнең зиялыларыбыз хәерче дигән. Безнең зиялыларыбыз хәерче. Менә без улым белән, ул аспирант, студент, мин пенсионер, менә без шушыны эшләп утырабыз. Гәрчә бу университетлар, институтлар эше бу.